Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 17 август пәнҗешәмбе иртәсендә сезне сәламлый мин Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга көн буена җитәрлек күтәренке кәеф, бары сөенечле, матур хәбәрләр теләп кала. Ә менә тарихта бу көн ниләр белән истәлекле икән, шуларның берничәсен карап үтик. 1928 елның 17 августында Мәскәүдә Динамо стадионы ачыла. Шул ук көнне Белоруссиянең җыелма командасы һәм Швейцариянең эшчеләр командасы арасында футбол матчы уза. Динамо стадионы махсус Совет хөкүмәтенең 10 еллыгына төзелә. 1977 елның 17 августында Арктика Совет бозлаткычы тарихта беренче тапкыр Төньяк кутупка барып җитә. Бозлаткыч җир очында 15 сәгать вакыт үткәрә. Шул вакыт эчендә галимнәр тикшерүләр алып бара. Август мәдәни чараларга гаҗәеп бай. Шуларның икесе турында без бүгенге студиябызга килгән кунакларыбыз белән әңгәмә корырбыз. Татарстанның 7 төп халкы вәкилләрен берләштергән Бай Тирәк проекты белем туплау, шул халыкның мәдәнияте, сәнгатенә якынаю мәйданчыгына әйләнде. Проектның даими тамашачылары да барлыкка килде. Ә инде 22 августта Горький исемендәге ял паркында Бай Тирәк проектының йомгаклау чарасы көтелә. Безне бу кичтә ниләр көтә? Бу турыда студиябыз кунагы тәфсилләбрәк сөйләр. Исәнмесез, Лия? Исәнмесез. Сез инде һәр атна диярлек безгә килеп, менә шушы чара турында даими сөйләп барасыз, даими хәбәрче безгә әйләндегез. Шулайрак булып китте. Менә ничек кенә әйтсәк тә инде тамашачыларга бу мәгълүматны җиткерүдә бераз моңсу, әмма ничек кенә булмасын, һәр нәрсәнең башы булган кебек азагы да булырга тиеш һәм сезнең Бай Тирәк проектының да азагы килеп җиткән. Әйдәгез әле моңсуланып куймыйк. Быелга гына булсын әле ул менә шул йомгаклау чарасы, кем белә, бәлки икенче елга бу проектның дәвамы булыр, ләкин инде икенчерәк форматта, икенчерәк милләтләр белән. Бирсен Ходай. Бу елга күчсәк инде 22 август көнне безнең менә быел узган чараның һәм теге елны башлап җибәргән чараның йомгаклау чарасы була. Без инде Татарстанда яшәгән төп милләтләр вәкилләре белән инде менә шул чараны тәмамлыйбыз. Бу чараны инде без узган елны башлап җибәрдек. Ул безнең Мордва, Удмурт, Мари һәм Чуаш мәдәниятенә багышланган иде. Быел инде без шул чараны дәвам итеп, татар, башкорт һәм рус мәдәниятенә багышлап үткәрдек җәй буе шул матур чараларны. Һәм инде менә 22 август көнне бөтен шул милләтләрне Горький исемендәге ял итү паркына сәгать 6-да көтеп калабыз. Шулай ук бик кызыклы программа әзерләдек. Әлбәттә, кемдер инде бәлки кайсыдыр чарага эләгә алмагандыр. Кемдер инде бөтенсендә дә булып чыкты. Үзенә ниндидер бүләкләр бөтен чаралардан җыеп, менә байраклар, безнең инде төрле орнаментлар белән бар, үз кулың белән ясый торган. Кемдер инде менә шул байракларны да үзенә коллекция итеп җыеп бара. Һәрбер чарадан шундый килүчеләребез, шундый кунакларыбыз да әлбәттә бар. Хәзер ничек та күзаллау бар. Мәсәлән, бу орнамент, мәсәлән, татарныкы, бу кием, чуашныкы, бу җир, мәсәлән, мариныкы дип инде һәркем әлбәттә ничектер чамалый аладыр. Һәм шуңа бәйле сораулар да әзерләгәнсездер миңа калса, теге ничектер инде викторина форматында. Быел инде менә без әзрәк кенә кызыклаттырыбрак эшләдек. Программаны квест форматындарак бирдек. Һәм инде ул безнең тамашачыларыбызга да, Казан кунакларына бик тә хуш килде, чөнки менә шул квест программаны үтеп, кечкенә генә бер бонусы да бар әле аның. Һәрбер квест программаны үткән кеше тәмле иттереп, үләнләр белән, тәмле мәтрүшкәләр белән бушка чәй эчәргә мөмкинчелеге булачак. Анарсын бит әле менә үзең катнашкач та ничектер ул күңелеңгә дә сеңеп кала. Мәсәлән, бу сорауны бирде, моның җавабы ничек икән дип уйлап куясың да. Менә бу булай бит әле дип, аннан соң инде ничектер үзеңә әйтеп куясың. Шулай безнең һәрбер менә шул квест программаны оештыручыларның инде кураторлары бар. Алар инде әлбәттә кемдер орнаментлар турында сөйли, кемдер милли киемнәр турында сөйли, кемдер милли ризыклар турында сөйли, аларның үзенчәлекләре турында, кемдер әкиятләр сөйли. Менә төрле мәйданчыклар бар, балалар өчен дә, олылар өчен дә, остаханәләрдә бик күп кенә без инде оештырдык. Бу чарасында инде әлбәттә безнең менә бөтен милләтнекендә карап, кулланып карап була, һәм инде үзеңнең кулың белән эшләп, шул остаханәдә катнашып, үзеңә кичкенә генә бүләк табып китәргә була безнең бәйрәмнән. Менә бит, ничек күңелле.
Аннары менә сезнең шушы байтирәк проекты булган көннәрдә мин инде гадәттә социаль челтәрләрне ачам һәм яңалыклар тасмасында бары тик шушы чарадан тулы репортаж бара дип әйтергә кирәк. Шунда булган кебек тоясың үзеңне. Гомумән алганда кайтавазлар бик яхшыдыр. Шулай, чынлап кына ул кайтавазлар турында бик шатланып сөйлибез, чөнки без инде оештыручылар буларак безгә бу бик тә күркәм күренә, чөнки узган елны без ул проектны башлап җибәрдек һәм ничегрәк узыр, без бит инде бу проектны әлбәттә халык өчен эшлибез, халыкның күңеленә хуш килер дип мәгърифәти проект бу безнең, күбрәк информация бирәсебез килә. Һәм менә узган елны проект оештыргач инде бик күп кенә безгә шалтыраттылар, яздылар социаль челтәрләрдә дә. Инде күп кенә менә шул проектны дәвам итәргә сорадылар һәм инде тагын нәрсәләр кушарга була, нинди тәкъдимнәр бар, шундыйрак та язучылар булды. Әлбәттә без инде барысын да тыңлап, быел инде бу проектны дәвам итеп, шайтырып, матур итеп 3 чарасы узды. Һәм инде 4нче чарасына 22 август көнне барысын да көтеп калабыз. Искиткеч, әлбәттә, тамашачыларыбыз бу яңалыкны шатланып кабул итеп алырлар һәм инде әлбәттә 22 август көнне килерләр. Бик зур рәхмәт Лилия. Бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Һәм инде сезгә шулай ук әлеге чара сез инде әйтеп куйдыгыз, моңсуланып утырмыйк, алга таба да шулай ук дәвамлы булсын иде. Амин, шулай булсын. Көтеп калабыз барчагызны да. Рәхмәт, кадерле тамашачылар, без тапшырыгыбызны дәвам итәбез. Август бит әле ул туйлар айыдан. Безнең ата-бабаларыбыз элек-электән август айын туйлар айы буларак яраттылар. Яшьләрнең тормышы хезмәт көннәре һәм бай бәйрәмнәр белән тулыланыр дип ышанганнар алар. Шуңа да августта никахлашкан яшьләргә тотыруклылык һәм ныклы гаилә вәгъдә иткәннәр. Августта никахлашучы яшь парларга гаилә бәхете телибез һәм Камал театрында куеласы Ситсы туй премьерасына чакырабыз. 25-нче, 26-нче, 27-нче август көннәрендә Камал театрына рәхим итегез, дуслар. Шәхсән мин бу премьераны аеруча бер дулкынлану белән көтәм. Ни өчен дигәндә, чөнки туй ул һәр вакытта бит инде күңелле, шулай бит алмас. Шулай, дөрес, шулай. Һәм әйдәгез әле серләрне чишик, кемнең туенда кунак булачакбыз без? Беренчедән, хәерле көннәр, Вазилә. Хәерле көн, хөрмәтле театр сөюче тамашачыларыбыз. Барысын да әйтеп киттең инде. Димәк, Алла бирсә, менә берничә көннән яңа премьерабыз туа. Камал сәхнәсендә ул Ситсы туй дип атала. Сез әйткәнчә, август айы әлбәттә теге туйлар, ниндидер мәҗлесләр айы, шуның өстәвенә инде һава торышы нинди әйбәт, менә урамнан керәсе килми. Һәм инде без шуңа ничектер туры китереп, инде шулай туры килдем инде. Менә ниһаять безнең яңа сәнгать җимешебез туачак. Ситсы туй дип атала. Автор инде Илия Зәйниев. Илия Зәйниев инде безнең Камал театры белән бик тыгыз элемтәдә яши. Режиссерыбыз бу чиратта инде Айдар Жаббаров. Аны инде барыбызда Камал театрына барган спектакльләр аркылы беләбез. Хуш авылымы хыял, тормышмы бу әсәрләренең режиссеры буларак танылды инде ул. Һәм менә ниһаять җитди әсәрләр куйганнан соң ништер менә шулай теге үзенчә бушанып калыр өчен микән шундый җиңелрәк, шундый комедия формасында әсәрне алырга уйлагандыр инде ул. Һәм монда инде әйтергә кирәк, исеменнән үк аңлашыла бит инде Ситсы туй димәк, ул нәрсә дигән сүз? Яшь парларның өйләнешкәннән соң, бер ел узганнан соң атала торган туй исеме Ситсы туй дип атала. Бер ел гаилә тормышы узган, күпмедер дәрәҗәдә бер-береңне аңлап бетергән яки аңлап бетерергә тырышкан шундый бер вакыт аралыгы дип әйтә инде. Август айында бит әйттек менә туйлар айы дип, һәм бик күп инде безнең хәзер Казан битендә үсә шәһәребез көннән-көн яктыра.
ничектер үсә, киңәя, шуңа күрә монда инде безгә әлбәттә туристлар бик күп килә. Миңа калса, безнең тамашачы гына түгел, хәтта чит төбәкләрдән килгән тамашачы өчен дә менә бу безнең яңа премьерабыз бик кызыклы һәм миңа калса Иманым Камил бик уңышлы булыр дип уйлыйм. Менә инде сез Татарстан урамында йөрүчеләр һәрберсе беләләр, Камал театры янында бик зур итеп сез афиша элеп куйганнан соң Ситсы туй премьерасы булачак дип. Әлбәттә бик күпләр кассага ашыкканнардыр, билетларны алып өлгерергә дип. Билетлар юк диярлек. Билетлар юк диярлек, ләкин әле бу менә без әйткән 3 дата, ләкин аннан соң бит әле премьера көннәре булачак. Шуңа күрә инде Камал театрын карап барырга кирәк, Камал театры сайтын карап барырга кирәк. Һәм инде афишаны караучылар күргәннәрдер, бик күп яшьләр уйный. Дөрес, дөресрәк китсәм, дөресрәк булырды. Ничек әйтим икән, олыгаеп килүче урта буын яшьләре уйный бу спектакльдә. Аңа инде бу төркемгә мин дә керәм. Һәм әйтергә кирәк, әлбәттә, күбесе инде анда мин әйтсәм артык булмас. Йолдызлы состав дип әйтик инде бу спектакльдә уйнаячак. Режиссерын әйттек инде Айдар Җаббаров. Художник инде Булат Ибраһимов һәм әйтеп китәсем килә тагын бу спектакльдә булачак берничә бию һәм ул биюне куя безнең шулай ук Мәскәү ягыннан София Гуржиди дигән шундый бер кызыклы гына бер хореограф, ул үзенчәлекле бию куя. Шәхсән минем өчен бик теге минем тәнемә, минем физикама туры килми торган биюләр. Безнең өчен бик кызыклы булды һәм халыкка да кызык булыр дип өметләнеп калабыз инде. Яшьләр дигәннән әйтергә кирәк, монда инде күбесе әйтәмеш йолдызлы состав, күбесе инде атказан артистлар. Мин шуңа күрә менә махсус яздым исемнәрен, беркемне онытмаска хәзер укып китәм. Димәк, Алиша Мударисова, Эмиль Талипов, Илнур Закиров, Айгөл Шакурова, Фәннур Мөхәммәтҗанов, Рәйхан Габдуллина, Ришат Ахмадуллин, Раил Шамсуаров, Гүзәл Гөлвердиева, Ләйсән Гатауллина, Ләйсән Рәхимова һәм тагын кем? Миндә бар икән, Алмаса Бирҗанов. Менә шундый составта Алла бирсә, безнең бу иҗат җимешебез аяк басачак. Уңышлы булсын, чөнки барыбер тамашачы төрле бит инде, тамашачы хәзер теге яшерен батырын түгел, хәзерге вазгыятьтә авыр заманда яшибез бит инде, шуңа күрә менә яраткан тамашачыбыз килсен дә безгә име, үзенең бөтен көн күреш проблемаларын театр артында калдырып, 2 сагать ярым гына булса да шуңа бирелеп, дөньясын онытып дип әйтик инде, рәхәт эмоциялар алып китсен. Тамашачылар бер яктан, икенче яктан мин монда өстәп әйтер идем, әле олмаз менә бәлки гаилә корырга теләүче яшьләребез иң беренче чиратта килсеннәр иде. Гаилә корган гына яшьләр килсеннәр, чөнки комедия белән монда әлбәттә моңсу комедия дип куелган инде жанры буенча. Әмма бит әле без бит инде театрга нәрсә өчен киләбез? Димәк инде нәрсәгәдер өйрәнер өчен. Димәк инде әлеге спектакль безгә гаилә кыйммәтләре турында аңлатып үтәр дип ышанам мин үзем шәхсән. Театрыбызның бит инде төп миссияларының берсе халыкка ниндидер нәрсәдер, ниндидер тәрбияви, ниндидер хәлне җиткерү һәм әгәр дә менә тамашачы безнең спектакльне карап чыкканнан соң үзенә ниндидер нәтиҗә яисә ниндидер эмоциональ халәт алып чыгып, үзенең тормышын яхшы якка үзгәртергә тели, шуның теләге туа икән, димәк, Камал театры дөрес юлда дигән сүз. Спектакль дәвамында безнең яңгыраячак 10ннан артык җыр, ретро җырлар. Әйтик, мәсәлән, 90нчы елдан алып 2000нче елларда яңгыраган, популяр булган җырлар яңгыраячак. Ул инде безнең әлбәттә шул театраль формада үрелеп барачак. Айдарның менә бу уйлап тапкан бу шундый алымы миңа калса бик уңышлы булачак, чөнки барыбер менә бу җырлар барысы да әйтик, безнең буын яшьләренә, яшьләр дип әйтик инде безне, хәтта 90нчы елгы балалар булсак та, барыбер әти-әниләр, әби-бабайлар безнең бу җырларны белә, халык күңелендә аның менә канына сеңеп калган инде ул. Телисеңме, теләмисеңме, ниндидер барыбер автомат рәвештә халык барыбер безгә кушылып шул җырларны искә алачак барыбер. Гади генә пьеса язса да, Илгиз бит ул бик шундый барыбер фәлсәфи, тирән мәгънәле драматург дип әйтерим, чөнки ниндидер шундый көнкүреш хәлләрнең артында бик тирән фәлсәфә, бик тирән шундый барыбызга да кагыла торган, һәр кемгә билгеле, һәр кемгә таныш булган хәлләр һәм вакыйгалар торачак барыбер. Бик зур рәхмәт, Алмаз. Чынлап та менә бөтен серләрне дә ачып салдык булгай һәм инде иң беренче чиратта безнең тамашачыларыбызда кызыксыну уяттык. Һичшиксез
аларның барысы да әлеге премьерга килерләр. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Тапшыруыбызны Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Венера Ганиева башкаруында легендар туй күлмәге җыры белән тәмамлыйбыз. Тормышларыбыз да туй күлмәге кебек ак булсын. Барыбыз да бәхетле булыйк.